Электим травма буенча аякка, аннары жүрәк авырта башлады. Равил Шакуровка 59 яшь, бер атналык болгарка белән эшләгәндә аягын җәрәхәтләгән. Аны Казанның 7нче хастаханәсенә алып килгәннәр. Травматология бүлегендә дәваланганда хәле авырайып китә, күкрәге сызлый башлый аның. Тикшерә торгач, йөрәк иянәге булуы ачыкланган. Температура төште, жүрәк авырта башлады. Күкрәктә ара суладым. Менә шулай электим. Хәзер аны кардиологларда күзәтеп тора, көн сайын канны сыйгайта торган система куялар. Это признаки длительного курения повлияли. Бу авыру озак еллар тәмәке тартканга килеп чыккан. Пациентның кан басымы да югары булган һәм аягын җәрәхәтләгәч, бик борчылгач, йөрәгенә бәргәндә инде. И на фоне, по-видимому, стресса он закрылся. Ел сайын Казанның 7нче хастаханәсенә йөрәк һәм кан тамырлары авырулары билгеләре күзәтелгән 100 меңнән артык кешене алып киләләр. Тут внес в лепту ковид. Ковидтан соң йөрәк кан тамырлары авыруларыннан интегүчеләр саны артты. Шул исәптән йөрәк иянәген кичерүчеләр дә. Кызганыч, бу авырулар яшьләр арасында киң тарала. 30-40 яшьлек пациентлар да бар. Йөрәк кан тамырлары авыруларын булдырмас өчен республикада төрле программалар тормышка ашырыла. Табиблар тәмәке тарту хәмер кулланудан баш тартырга киңәш итә. Иң мөһиме күңел тынычлыгы диләр. Дөрес туклану да сәламәтлеккә зур йогынты ясый. 4-5 раз в день прием пищи. Көненә 4-5 мәртәбә аз күләмдә ашарга кирәк. Ризык төрле булырга тиеш. Җиләк, җимеш, яшелчәләр, балык файдалы ризыклардан санала. Татарстанда йөрәк кан тамырлары авырулары булган 1 миллионнан артык кеше исәпләнә. Белгечләр әйтүенчә, күкрәк кызышу, тын кысылу йөрәк авыруының беренче билгеләре булырга мөмкин. Кичекмәстән белгечләргә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Андый чакта һәр минут кеше гомере өчен хәлиткеч булырга мөмкин. Йөрәк белән шаярырга ярамый ди табиблар. Илдар Сафиуллин, Андрей Ключников, Яңа гасыр каналы.